Өлкәнең икенче зур шәһәре Димитровградта мондый мәртәбәле форум өченче тапкыр уза. Аның эшендә башлыча иҗтимагый тормышта зур эш алып баручы, халык арасында ихтирамга лаеклы татар хатын-кызлары катнаша. Димитровградның үзендә дә Ак калфак оешмасы күпләргә үрнәк булырлык эшләр башкара. Украинада хәрби операция башлангач та, кызларыбыз аннан да читтә калмаган. Җыештыра торган ящиклар куйдык инде, акча җыярга. Күбесенчә хәләл ризык, тушенкалар, шундый әйберләр инде. Күбесенчә сатып ала да белгән таныш дөрес кешеләрдән, мөселман кешеләреннән. Шулай иттереп озатабыз. Яу кырындагы егетләребезгә ярдәм итүне аларның гаиләләре, туганнары гына түгел, ә мәчетләр дә оештыра. Мәләкәс районы Филипп авылының мәчете имам-хатыйбы Наил хәзрәт Мингачев бүгенге чарага да 150 мең сум акча алып килеп тапшырды. Менә бу 150 мең инде ул безнең инде ничек әйтергә кирәк, просто үзебезнең запас. Запаста тора торган акча бар. Моны үткән җомгада да 25 мең артык җомгада бер җомгада килде акча. Шулай иттереп акча янып ятмасын дип, почему безнең егетләребез страдать итәргә тиеш анда? Ул аның сменный обувь та булыр тиеш, ертыла инде, тишелә. Елырак булсын өсләренә, елырак киемнәр алсыннар. Димитровград шәһәреннән Миләүшә Халитованың 29 яшьлек улы Марат узган елның 24 февраленнән бирле хәрби операциядә. Көн саен диярлек телефоннан сөйләшеп торабыз, ди Миләүшә. Минем сразу иртә белә улым, сразу дога укыйм, чтобы да, дога, дога белән мин сразу, чтоб көне яхшы үтсен. Һәрвакыт ничектер кечкенә вакытын исемә төшерәм, ничек кечкенә вакытына үскән. Ну, ул гына уемда инде. С утра до вечера. Шуны гына уйлап йөрим, малаемны гына уйлап йөрим, дога кылып йөрим, аятел көрси укып йөрим. Мәчетләребездә кемдә догада, кемдә алар өчен укыйбыз, дога кылабыз, дополнительно тагын Коръән укыйбыз, Аллаһтан сорыйбыз, җомга көнне гел алар авызыбыздан без бер дә төшми. Быелгы форумда сүз төбәктә эшләүче мәчет-мәдрәсәләрдә балаларны һәм хатын-кызларны укыту турында да барды. Өлкә мөфтиятендә әйтүләренә караганда, бүген бу эш һәр авыл мәчетендә дә югары дәрәҗәдә оештырылган. Быел 7 ел укулар бара мәчеттә. Алар мәчеттә гарәп графикасын өйрәнәләр. Һәм дә Коръәни Кәрим укыйлар уже кайсы берәүләре, яшьләре әле өйрәнеп киләләр. Хәрефләрен өйрәнәләр, Коръәни гарәп хәрефләрен өйрәнәләр. Укытучыбыз Гөлсирә менә шушы хатыннарыбызга һәрвакытта дәгъвалар өйрәтә, дәгъвалар өйрәтә. Хатыннарыбызга ничек балаларын, яшь хатыннарны укыта, аларны, аларга ничек балаларын тәрбияләү турында, ничек балалар белән эш алып барып турында, внуклары, внучкалары белән дә шулай. Вот Аллаһ Тәгаләнең исемнәре белән, Аллаһ Тәгаләгә генә, барлыгына, берлегенә ышанып шулай яшәүләребезнең турында өйрәтә. Бөтенроссия Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасының әйдәп баручы референты Камилә Зәйдуллина сүзләренә караганда, бүген Россиядә генә түгел, якын һәм ерак чит илләрдә дә татар хатын-кызлар хәрәкәте нык активлашкан һәм күпкырлы эшчәнлек алып бара. Һәрвакытта да, һәр атна саен ниндидер бер чара, Аллаһка шөкер, фестивальме ул, конкурсмы, бәйгеме, яисә күргәзмәләр уздырыла. Ә киләсе атнада Ульяновск өлкәсенең Ак калфак оешмасы кызлары үзенең чираттагы киңәйтелгән утырышына җыелачак. Алар анда 23-25 апрель көннәрендә Казанда узачак Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумына делегатлар да сайлаячак. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.